Сурай елгасы буенда урнашкан Пенза өлкәсе Идел буендагы иң күп татарлар яши торган төбәкләрнең берсе. Биредә 46 татар авылы бар. Өлкә буенча 87 меңгә якын татар яшәсә, шуларның 33 меңе өлкә башкаласында гомер итә. Моннан 20 ел элек җирле татарлар үзара җыелышып киңәшәләр дә уртак фикергә килеп, татар автономиясын теркәүгә ирешәләр. Әлеге яңа ихтимагый институтның бурычлары һәм максатлары бүгенге көндә дә үзгәрешсез кала. Бу хакта Милли шура рәисе, Татарстан хөкүмәте рәисе урынбасары Васил Шайхразиев Пенза өлкәсенең хөкүмәт йортында булган очрашуда да кабат искә төшерде. Самая главная задача – это работать с властью. Төбәкләрдә эшләүче автономия уставлары Россия Конституциясе нигезендә эшләнгән. Аларның беренче чираттагы бурычлары төбәк, район һәм авыл җитәкчелеге белән уртак тел табып эшләүдә. Рәсми очрашуда Пенза өлкәсе хөкүмәте рәисе урынбасары Олег Ягодин җирле автономия эшчәнлегенә югары бәя бирде. Милләтара чаралар, социаль акциялар уздыруда татар оешмасы һәрчак беренче рәттә диде. Что сделано Татарская национальная культурная автономия за 20 лет работы? Әлбәттә, нинди генә эшкә алынсак та, губернатор аппараты, хөкүмәт безнең һәр башлангычны диярлек хуплый, ярдәм итү юлларын күрсәтә. Шуннан да биредә күп эш башкарыла. Шуларның иң мөһиме төбәк тарихын өйрәнү. Берничә ел элек Пенза татарлары турында 5 томлык саллы гына китаплар чыгарганнар. Бу көндә тагын 2 томы өстендә эш бара. Бездә бик күп документ кайсы сын калды. Это китапка сымады, барысын куя алмыйсың. Без уже 20 меңнән дә артык документ таптык. Төбәкләрдән килгән кунаклар катнашындагы чираттагы очрашу, аралашу шәһәр думасында узды. Монда узган елга йомгак ясау, бу елга планнар турында сөйләшү белән бергә хәл ителмәгән проблемалар, яисә төбәкләрдәге милли вазгыять хакында да фикер алыштылар. Безнең республикада кызганычка каршы 2 милли оешма, хәзер 2 диния назараты, шундый элек бөтен Татар конгрессы оештырган мероприятиеләрдә, күп җыеннарда, теге үрнәк итеп күрсәтелгән Чувашиядәге бердәмлек кызганычка каршы бетте. Шуңа без Фарит Абдулла улы эшләгән эшләрне дәвам итәбез. Саратов татарлары исә бердәм булып, бүгенге көндә шәһәрдәге татар балалар бакчасын һәм татар мәктәбен төзекләндерү эшен башлап җибәргәннәр. Безнең бар шишмә бакчабыз, үткән елда без кабаклар куйдык, материально-техническую базу обновили всего садика. В этом году планируем полностью капитальный ремонт совместно с правительством нашей области. Соңгы елларда Татарстан үрнәгендә татарлар яши торган байтак төбәкләрдә күп халык катнашында ифтар мәҗлесләре уздыру да матур бер гадәткә кереп бара. Утырышта бу хакта да сүз күтәрелде. Biz aytamiz дипломатия, ифтар дипломатиясы. Поэтому посмотрите, вот в Шахардан в этом году немножко будем, Мансур Хазратом по-другому делать, Мордовией мы договорились, Мариэл договорились, Самара договорились, поэтому давайте полностью посмотрим и переведем. Именно ифтарная дипломатия, татар халкын, татар гаиләләрен чакырып. Пенза татар автономиясының 20 еллыгына багышланган чара узасы Мәдәният сарае фаизы бу көнне зур ярмәнкә мәйданын хәтерләтте. Монда нинди генә күргәзмә, нинди генә остахана юк. Чабата үрүгә бар. Әтиләр әлдә беләйдиләр инде. Әби бабаларыбыз йөргән чабатадан әлдә война вакытларында. Вот. Районга барганнар, икешәрне алганнар. Берне барганда, берне килгәндә инде барганчы тузган. Автономия юбилеена милләттәшләр шәһәрдән генә түгел, һәр авыл, районнан да килгән. 1400 кеше сыйдырышлы тамаша залында буш урыннар күренми. Бүген без Пенза өлкәсендә булдык. Үзебезнең өлкә белән чагыштырганда безнең Пензада бик көчле ярдәм татар оешмаларына бездә аның хәтле, чөнки бездә Пенза өлкәсендәге татарларга безгә хыялланасы гына, хыялда гына аның хәтле хөрмәтне, аның хәтле ихтирам. Милли шура рәисе тамашачыларны сәламләп, төбәкнең татар иҗтимагый тормышында катнашучыларга дәүләт бүләкләрен тапшырды. Пенза автономиясе рәисе Җиһанша Туктаровка Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре исеме бирелде. Бәйрәм Татарстанның Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле белән Айдар Галимов катнашындагы концерт белән дәвам итте. Икенче көнне кунаклар төбәкнең Городищ районындагы татар авылларында булып, төрле чараларда катнаштылар. Түбән Әләзәндә алар төзелеш материаллары җитештерүче завод эшчәнлеге белән танышсалар, Урта Әләзәндә исә хәләл ит ризыклары чыгаручы предприятиедә булып, андагы эшне җайга салу, әзер продукцияны төбәкләргә җибәрүне оештыру серләре белән дә таныштылар. Әлбәттә инде алар Россиянең генә түгел, Европадагы 11 мең татар яшәүче иң зур авыл, Урта Әләзәннең берничә мәчетендә, андагы мәктәпләрендә булырга да өлгерделәр. Бу авыл чыннан да бик зур. Биредә 12 мәчет, 2 мәктәп эшләп тора. Бер мәктәптә 818 бала укыса, икенчесендә 536 бала. Авылда балалар туы ел сайын арта бара. Пенза өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар.